İsenmisiniz balalar? İsenmisiniz? Sirur Aliyev. Ay rahmet. Mene bütün girgen içik yakşı. İn maturları, in batırları, in birinçileri girgen. Malatsi. Tatar tilinden dersine başlayız mı? Aye. Mene bitmeyecek mene. Bugün Tatarça diktant yazırga. Tatarça diktant yazarız. Eydegiz Tatar tili dersin. Tugan til şiirinden başlayız. Söyleyiz mi? Aye. İtibar 1, 2, 3. İ tugan tel, i matur tel, etkem enkemning teli. Dünyada Türk nerse bildir, sin tugan tel arkalı. İn elek bu tel bilen, enkem bişikte küylegen. Anarı tümler buye, ebekem hikaye söylegen. Eğer Mansur söyle. İngilizce evvaketa yardım sinaden anlaşılgan şartvegen kavgiminem İntugan telsinde bugan İnelde kalgan dogan Yarlıka gıl dip uzem hem emkemi hodam. Ay malatsi, bişle. Mene, niçik küngülge matur, Abdullah Tupay'ın tuğan tel şigiri bilen dersine başladı. Eydegiz, bugün diktant yazarız mı? Hayır. Aha, mene. Tatarça diktant. Tilinde tuzu balalar, avraganlar. Ne kız? Sizge, memleketinde. Rumiye. Ne var? Hadi neyse. Sizden ne var mı? Şimdi baklaşın. Кофточка, один кофта, холодно же. Салкан, бабалар, салкан. Молодец, не верит тебе. Посмотри, пошли. Eyda güzeli, paragız niçik tuturga, isim, her kletkaga harflerle yazarız. Ru, mi, ye. Her bir kletkaga familiya, etiketine, region, Astrakhan, telefonu bezine yazarsınız. Bit. Mevlid Yunusovich bizning zaman ansamblining yetakchisi. Gazayev Mevlid Yunusovich. Abdulbari Mahmutovich Kazan'dan jurnalist, международного класса, altın kalem laureat derecesine yetirişip şunday Semirni Kongrestan jibergenler bizden Astrxanga biratna indi yeri ve Astrxan Tatar halkının kültürü sanalarının könkörüşen turmuşan şulay yazıp yeri. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu dini kardeşler. Astrxan Tatarlarından Kaynar, Zur Salem, Kazan Tatarlarına, barcha Rasayda yaşaytırgan Tatarlarga bek zor salam. Elhamdülillah Astrxan ülkesinde yaşayız. Kulubuzdan kelginçe mana huruf gadatlarimizni, tugan tilimizni tirishamiz balalarga da berishga.
өйрәтергә аларны. Үзебез дә Пәйгамбәрбез Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, адам баласы кайчан үзе адам баласы диеп үзен санаудан үлгенче укырга тиеш. Шуңа күрә менә чәчем ак булса да, әлбәттә бераз гына кирәк. Укырга хәзерге заманаларда һәммәсе бик тиз узадыр, һәммәсе тиз үтә. Тормыш та тиз узадыр, ә хәзерге вакытта инде ядерный век, атомный век дип, һәммәсе бик тиз узадыр. Шуңа күрә артта калмаска кирәк безгә. Шуңа күрә монда бу менә инде бинада Серур Алиевна татар телендә балаларга өйрәтәдер. Без инде менә заман ансамблен оештырдык, шунда балаларны биргә өйрәтәбез. Аннары такмаклар, татар җырлары, Әстерхан язучыларының татар җырларын өйрәнәбез. Шуларны җырларны, шул җырларны инде халкыбызга күрсәтәбез. Әстерхан культурасының куәтләндереп, җанландырып балалар белән сәхнәләргә чыгарга тырышабыз. Күпме бала йөри менә бу мәктәпкә? Хәзер 10-15ләп йөриләрме? Хәзер өчесе конкурста. Аннан икесе язганнар киләлмибез, авырадык дип. Калганнар белмим, сан калганнар кая нәрсә? Мин белмим дә. Син нәрсә диделәр? Килгәннәре инде килде, Аллага шөкер. Килгәннәр килде. Кызганычка каршы, әлбәттә, безгә монда Әстерханда авыррак дөресен әйткәндә. Тел тарафыннан, аннары үзебезнең милли мәдәниятебезне күтәрер өчен без балаларга әлбәттә һаман да әйтәбез. Безнең милли мәдәниятебез, безнең җырларыбыз, безнең биюләребез башка милләтләргә караганда һич та ким түгел. Ходай Тәгалә безгә тел биргән, бу Ходай Тәгаләнең бүләге. Кем аны уйлап чыгарган? Аны кем дә уйлап чыгармаган. Бу Ходай Тәгаләдән бүләге. Шуңа күрә безгә безнең истебездә вазифаны сакларга, саулыкта, сәламәтлектә, киләсе буеннарга да тапшырырга, алар да белсеннәр. Шулай менә булсайды, Ходай Тәгаләдән сорыйбыз да, әлбәттә татар монда югалмас. Шулай инде булмаса, хәзерге авыр заманалар дөресен әйткәндә тормыш та авыр. Әлбәттә бездә генә түгел. Мин шулай уйлыймын, бөтен дәүләттә тормыш авыр. Халык эштән эшкә йөриләр. Кем 2 эштә эшли, кем 3 эштә. Мин менә пенсиядә булсам, үзем дә эшлимен. Чөнки пенсия җитешмидер инде дөресен әйткәндә. Шуңа күрә менә тагын да авыррак буладыр. Менә шушы гореф-гадәтләрне сакларга, милли мәдәниятебезне онытмаска, Ходай Тәгалә насыйп итсә иде. Менә Казанга инде, әлбәттә, Казан ул инде бөтен җир шарысында яши торган татарларның баш каласы. Шуңа күрә без инде өметләнеп карыйбыз, аннан кем киләдер, аларны каршы алабыз. Менә Серур Алиевна затта уздырган. 12-сендә үткәрдек. Менә көндә йөрибез, кичә татар диктанты язды. Юк, менә затны уздырдыгыз, семинар. Юк, практически научно-практическая конференция. Мәскәүдән килделәр, Ульяновск шәһәреннән килделәр. Әстерхан дәүләт университетының профессоры, зав кафедры восточных языков Викторин Виктор Михайлович бик яхшы шундый зур әңгәмә һәм шундый зур тема куйдылар. Әстерхан төбәгендә татар әдәбиятының перспективалы үсеше дигән тема куеп, аны бик күп мәсьәләләр күтәреп, шуны бергәләшеп, төрле сораулар биреп, бик шундый куәтле әңгәмә булып, җыелышыбыз бик матур, уңышлы, нәтиҗәле үтте. Кулыбыздан килгәнчә тырышабыз. Тырышабыз инде халыбыздан килгәнчә шундый җыелышлар да үткәрәбез, конференциялар да үткәрәбез, төрле бәйрәмнәрдә үткәрәбез, тырышабыз. Менә костюмнар киеп, балаларга костюмнар, менә үзләренең әти-әниләре дә булыша, костюмнарны да әниләре тегә балаларга. Менә шулай бик матур гына шундый эшләр алып барырга тырышабыз инде.